Шәүкәт Галиев бейләр иттек шитекләр. Гармонуним, гармонуним, хаман гармонуним мин, остарып җиткәч барсында, биеттерга уйлым мин. Ушларыңны шапылдатып, чәчләреңне сыпырда, тыпыр-тыпыр, тыпыр-тыпыр, тыпыр-тыпыр-тыпырда. Эй биетек шитекләр, эй уйним мин, минем кебек шәп гармунчы юкты диеп уйлым мин. Габдулла Тукай эш беткәч уйнарга ярый. Бик матур бер җәйге көн, өстәл янында бер сабый ян тәрәзә каршысында иртәнге дәрсен карый. Чын күңел берлән укый ул, кат-кат әйтеп һәр сүзен. Бик озак шунда утырды, бер дә алмастан күзен. Шул чагында бу сабыйны чакыра тышка кояш. Эй, сабый, әйдә тышка, ташла дәресен, күңел аш. Җитте бит, бик күп тырыштың, торма бер җирдә һаман. Чыкшы тышка, нинди якты, нинди шәп уйнар заман. Бу кыяфның сүзенә каршы җавабында бала: "Юк, уйнамыйм, уйнасам дәрсем кала. Кин озын иш, ул уенны мин һаман вакытын табам. Чыкмамым тышка уенга, булмыйча дәрсем тамам." Ул шулай дип, һич зарар бирми, укырга, дәртенә бик каты ихлас белән чынлап кереште дәрсенә. Шул вакытта өй түрендә, бакчада бер алмагач, чакыра тышка сабыйны: "Әйдә тышка, күңел аш." Ул шулай дип, һич зарар бирми, укырга, дәртенә бик каты ихлас белән чынлап кереште дәрсенә. Өй түрендә шул заман ботакта бер сандугач чакыра тышка сабыйны: "Әйдә тышка, күңелең аш. Җитте бит, бик күп тырыштың, торма бер җирдә һаман. Чыкшы тышка, нинди һәйбәт, нинди шәп уйнар заман." Бу сандугачка каршы биргән җавабында бала: "Юк, сөекле сандугачым, уйнасам дәрсем кала. Кин озын иш, ул уенны мин һаман вакытын табам. Чыкмамым тышка уенга, булмыйча дәрсем тамам." Ул шулай дип, кимчелек бирми, укырга, дәртенә бик каты ихлас белән чынлап кереште дәрсенә. Өй түрендә шул заман бакчада бер алмагач чакыра тышка сабыйны: "Әйдә тышка, күңел аш. Бик күңелсездер сиңа эштә утырмак һәр вакыт. Әйдә, чык син бакчага, җитте хәзер уйнар вакыт." Алмагачка каршы җавабында бала: "Юк, сөекле алмагачым, уйнасам дәрсем кала. Кин озын иш, ул уенны мин һаман вакытын табам. Чыкмамым тышка уенга, булмыйча дәрсем тамам." Күп тә үтми, бу бала куйды тәмамлап дәрсене. Куйды бер читкә җыеп дәфтәр, китапны, барсыны. Йөгереп чыкты бакчага: "Йә, кем чакырды мине? Әйдә, кем уйный? Тәмам иттем мин хәзер ул дәрсемне." Шунда аңар шатланып, елмаеп көлде кояш. Шунда аңар кып-кызыл зур алма бирде алмагач. Шунда аңар елмаеп, сайрап җибәрде сандугач. Шунда аңар баш иде бакчада һәрбер агач. Фәнис Заруллин апак иткән: "Чисталыкны бик ярата гөлгенә. Битен, кулын юып тора гөлгенә. Үз башына һич тә керләр тидерми, курчакка да каткан күлмәк кидерми. Артыграк тырышты шул ул бүген. Юып куйды әнисенең бүреген.
Кара киез итегендә юды ул, бөтен нәрсә әнә шулай ялт итте. Кайтып кергәч, әниләре ах итте. Йылдыз әби хәйләсе, үзем укый белмәсәм дә, мин әкият яратам. Сөйлә, инде тием, әбине аптыратам. У таба бер хәйлә, мине белми димәле, әнә диванда ята. Юк ди, тешем авырта. Нигә ялганы мине, әби инде бигрәк, әкият сөйләргә теш түгел бит, тел кирәк. Аның теле сызламый, авырта бары теше. Әкият сөйләргә тиеш ул, дәү әни булган кеше. Йылдыз, калган эшкә кор ява. Рәхмәт инде ак корга, рәхәт инде ул барда. Бөтен дөнья ак иде, чиста иде, пок иде. Инде менә яз килде. Эреп акты юрган кор. Чыкты оның астыннан, әйбе белән чүп-чар. Урамнар шундый шапшак, атлап йөри шак-шак. Көздән бер кем җыймаган, җиргә уйламаган. Без ялкауларны күреп, кор яуган, куйган күмеп. Кызын эш күпне белгән, безгә ярдәмгә килгән. Инде менә кор бетте. Шүпне җирдән үзебезгә, җиргә вакыт җитте. Әгәр тагын җыймасак, күреп шушы чүп-чарны, бәлки кабат каплап китәр, белеп булмый бу корны. Юк инде, кор кирәкми, алдык кулга кирәкне. Икенчесенә тырма, эшлә син дә, тик тырма. Эшли әби бабайлар, эшли әти, малайлар, нык тырышалар, борда, эш калдырмыйк дип корга. Роберт мен Нолан кояш белән узышу. Кояш белән узышабыз. Мин шабам, ул да шаба. Ул узалмый, мин узалмыйм. Икебез дә бер чама. Яндык, пыштык, ары беттек. Мин калмыйм, ул да калмый. Узып та китә алмый. Тик кояш кызык итте. Булытка кіріп кетті, әуізі булыт артындан көлгән була ишмаса. Узайдым мен кояшны, әгәр кіріп кетмәсә. Шәүкәт Галиев, телевизор булды баш. Әтәни кунакта, калдык та без аулакта. Эй, карады киноны. Кинонымы? Киноны. Бик яратам мин аны. Карый торгач каралган, тәмам зиһен таралган. Төш узганда кич булган, инде сәгать 5 булган. Ашарга да онытылган, эчәргә дә онытылган. Торып китеп карасам, йөрергә дә онытылган. Телевизор шикелле, баш үзе гүләп тора, авыз йомык. Күз йомык, күрсәтеп сөйләп тора. Кино белән тулды баш, телевизор булды баш. Әйе, карый торгачтын, караган бу шул кадәр. Күренер күк сезгә дә. Авызны ачсам әгәр. Утырып укый алмадым, ятып йоклый алмадым. Шама кирәк дигәнне шунда гына аңладым. Әнҗемин Минова. Туган телем. Дөньяда иң матур ил ул минем туган илем. Дөньяда иң матур тел ул минем туган телем. Балам дип туган телдә эндәшәм миңа әткәм. Әнием дип әнкәемә мин туган телдә әйтәм. Туган телдә сөйләшеп яшим мин туган илдә. Туган ил дигән сүзне дә әйтәм мин туган телдә. Иң изге хисләремне мин аңлатам туган телдә. Шуңа күрә туган телне хөрмәтлим мин, яратам.
Фәнис Яруллин. Шуңа күрә дә без малайлар. Безнең җаннар гел уйнаклап тора. Болындагы гүя шуктайлар. Күпме чапсак та без арамыйбыз. Шуңа күрә дә без малайлар. Сөйләшәбез йодрык белән дә без. Күбеп кайта кайчак маңгайлар. Зарланмыйбыз, ләкин сынатмыйбыз. Шуңа күрә дә без малайлар. Үртәсәләр кызлар үртәсеннәр, вакыт җиткәч алар бер аңлар. Без кызларны яклар өчен туган, шуңа күрә дә без малайлар.